Килгән чакта башка авырлык, җитми калса көч я сабырлык, сиздермичә ярдәм иткәнсез. Сез иң күркәм кеше икәнсез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбызны Фәнис Яруллинның әлеге шигырь юллары белән башлау бер дә юкка түгел. Бүген халыкара укытучылар көне. Һәм без шул уңайдан сезгә махсус чыгарылыш әзерләдек. Укытучы булып туарга кирәк диләр. Бүген сүзебезне нәкъ менә шундый шәхес, фидакар хезмәт иясе Фәнит Харисовтан башлыйбыз. Ул Татарстан Республикасының атказанган укытучысы, педагогия фәннәре кандидаты, 15-нче Татар гимназиясе директоры. Мәгариф өлкәсендә ул җаны тәне белән бирелеп, яратып хезмәт куя. 15-нче Татар гимназиясе оешканнан алып, аны 30 ел эчендә зур дәрәҗәләргә күтәргән кеше ул. Шәхесләр сәхифәсендә Фәнит Фахраз улы Харисов. Казан шәһәре 15-нче Татар гимназиясенең курайчылар ансамбле бу. Күп кенә конкурсларда җиңү яулаган алар. Гомумән, уку йортының казанышлары шактый. Бу бик күп конкурсларда, олимпиадаларда җиңәбез. Ул халыкара олимпиадаларда катнашалар. Гимназия шәһәрдә бер иң яхшы мәктәпләр исеменә керде. Аннары республикада, 2008дә без Мәскәүдә 30 иң яхшы мәктәпләр исеменә кердек. Эшнең уңышка ирешүе яки ирешмәве иң беренче чиратта аның башында булган кешеләрдән, җитәкчеләрдән тора. Фәнит Фахраз улы 15-нче гимназиянең ачылыш көненнән үк 1992 елның сентябреннән бирле биредә. Бина дөресен әйткәндә ташланган хәлдә. Мондай мрамор изәннәр юк иде, агач изән, линолеум тишелеп беткән иде. Стеналар киткән тегенисидә. Классларда балаларга парталарда җитмәде укырга. Балаларга дөресен әйткәндә условиялар, шартлар юк иде. Шуңа күрә минем максат шушы берничә ел эчендә балаларга гимназиядә шартлар тудырырга. Материал техник база булдыру, кадрлар туплау барысында өр-яңадан эшләргә туры килә. Безнең 1-нче сентябрьдә 83 бала барысы бар. Әйтәсе килә, ватанларга рәхмәт, алар курыкмыйча шундый шартларга балаларын биргән өчен. Һәм беренче елда 83 бала. Әйтик, хезмәт дәресләре тулысынча җиһазландырылган бүлмәләрдә уза. Заманында Фәнит Фахраз улы үзе дә балаларга хезмәт фәне укыткан. Гимназиядә геология-минералогия музее һәм Казан Адмиралтейство музее эшләп тора. Аларны булдыруда Фәнит Харисовның өлеше зур. Музей 2018 елда ачылды. Менә бу музейның идәннәрен, түшәмнәрен гимназия директоры Фәнит Фахразович барсында үз куллары белән эшләп чыкты. Көнне төнгә ялгап кайтмыйча эшләде. Кайсы директор менә бу эшне башкарып чыгар икән. Фәнит Фахраз улы Харисов Башкортстанның Яңавыл районы Истәк авылында туып үскән. 1975 елда мәктәпне укып бетерә дә армия сафларында хезмәт итеп кайта. Аннан соң һич шикләнмичә туп-туры Казан дәүләт педагогика институтына юнәлә. Очраклы түгел, укытучы булу аның кечкенәдән хыялы. Моңа төп этәргеч әнисенең инесе була. Бик көчле укытучы ул, бик көчле җитәкче ул, мәктәп төзеткән икән. Ул бик шул хатын кеше. Без менә аңа карап, әйтергә кирәк, шушы һөнәри укытучы профессорлар. Конечно, әнкәйнең дә роле зур. Безнеңки тәрбияче булып эшләде. Интернетта безнең интернет бар, балалар килеп укыйлар. Гаиләдә алар 4 малай үсә, шунысы кызык, барысы да мәгариф системасында. Фираз Харисов югары уку йортларында проректор, кафедра мөдире булып эшләгән. Фарис Фахраз улы озак еллар Татарстан Республикасының мәгариф министры булып торды. Фәнит әфәнденең игезәге Фәрит Башкортстанда гимназия директоры булып хезмәт куйган. Харисовларның гомуми эш стажы 300 елдан артып китә. Хатыннары да укытучылар. Безнең әни гел әйтәдер, бер кашында бер-берегездән аерылмагыз. Менә сез 4 малай, бер кашында нәрсә булса да сез бергә булырга тиеш. Менә бу аның сүзләре безнең до конца нигә бара ул. Чөнки семья тәрбиясе ул, әни тәрбиясе, әти тәрбиясе ул баладан саклана. Фәнит Харисовның кешеләрне туплау, җитәкли алу сәләте институтта укыганда ук күренеп тора. 4 ел буе студсоветны җитәкли. Аның төркемендә 18 кеше булган. Институтны тәмамлагач, Саба районы Шармашы авылында география укытучысы. Аннан директор булып эшли. Тик күңеле Казанга тарта. Башкалада 118-нче мәктәптә география һәм хезмәт укытучысы булып урнаша.
15-нче гимназия ачылганда аны бирегә директор итеп чакыралар. Укытучыларның иң ихтирам иткән кешесе. Шул ук вакытта директор буларак яңалыкка омтылучы, мәгариф өлкәсендә кертелгән бөтен яңалыкларны вакытында тормышка баручы директорларның берсе дип әйтер идем мин аны. Аннан соң шушы эшләүрендә шундый көчле укытучылар коллективы туплаган директор. Һәм шушы коллективны саклап килүче дә ул. Укытучыларның уңышларына шатланып, аларның хезмәтен югары бәяләп, ихтирам итеп яшәүче директор. Аның кебек кешелекле, итәгатьле, игътибарлы, тыныч, шул хәтле сабыр, әйбәт, белемле кеше безнең арабызда әле менә минем эшләү дәврендә булганы юк. Мин аңа искиткеч сакланы беләм менә 30 ел буе шул хәтле дус мәгъләмәдә, шул хәтле тыныч итеп эшлибез. Ул безгә бер тапкырда тавыш күтәреп тә, каты итеп тә әйткән юк. Аның бөтен сүзен без тыңлыйбыз. Чөнки ул бик хөрмәткә лаеклы. Ул бит менә коллективта күп укытучы каты характер кеше. Һәр берсенә подход кирәк, мисына булай кирәк, мисына булай, берсенә әзрәк кенә тавыш итәргә кирәк, булай кирәк. Шуңа күрә аны җитәкче белергә тиеш. Әгәр дә син китереп менә өстәл суып тиргәсәң дисәң, укытучы бит куелыпча, аңа ни бирә кирәк, юнәлеш бирә кирәк, нитәргә кирәк. Мин үзем яратмыйм кычкырырга. Исәнмесез балалар? Исәнмез. Утырыгыз. Утырыгыз. Мәктәптә эшләү өчен укучыларны үз балаңда якын күрергә, алар тормышы белән яшәргә кирәк. Фәнит Фахраз улының балаларны яратуы әллә кайдан күренеп тора. Һәр берсенең исемен белә, узган берсе белән сөйләшә. Мин үзем гадәт, мин һәр вакытта балаларны итәм каршы алам. Ишек төбендә. Каршы алам, исәнләшәм, итәм. Иногда коридорда сорыйсың, баланы чыгала, баланы белергә кирәк. Аны белүгенә түгел, әзрәк кенә карарга кирәк. Бала иногда менә карайсың, бала җылап утыра. Бер күптән булды история сөйләп торды. Бала асталап кында җылап утыра. Мен әйтәм, балам нәрсә булды? Оқшыга ошырга. Әйдәлек кирмәй әйтәм, мин ошатам. Ул менә шундыйлар баланы хөрмәтәргә кирәк. Ул бит ул баланың аның һәрбер нәйен белеп, сизеп торга кирәк. Замана үзгәреп тора, балалар да башка. Укытучыга шуны тоеп, һөнәри осталыгын камилләштерергә, эзләнүчән шәхес булырга туры килә. Система елдан-ел үзгәрә, стандартлар үзгәрә бит инде. Укытучыга яңадан таләп торырга елдан-ел. Шуңа күрә укытучы һәр вакытта әзер булырга тиеш. Әгәр дә укытучы үзе өстендә эшләмәсә, ул әкренләп кенә юкка чыга. Чөнки балалар аннан өстенрәк була, уже дәрес бирүгә икенче була. Ул бит дәрес формаларын һәр вакытта үзгәртеп торырга кирәк, үзгәртеп торырга кирәк. Балаларга кызык булсын өчен. Фәнит Фахраз улы 15-нче татар гимназиясе укучылары, укытучылары турында көне буе сөйли ала. Эшенә җаны тәне белән бирелеп, яратып эшләве күренеп тора аның. Гимназияның 30 еллыгына китап яза. Анда тарихта яраткан хезмәткәрләре дә, үз вакытында ярдәм кулы сузучылар да кергән. Бер кайчан да укымыйм, менә шу укытучы һөнәре сайлап алуга. Мин бәхетле, чын күрен әйтәм. Үземнең язмышымны, үземнең менә тормышымны шу фәнгә бирү һәм балалар тәрбияләүдә минем өчен зур шатлык, сөйнәм мин. Аннары әйтәсезкә, менә шу гимназия килеп иләгүмдә шундый авыр шартларда, мондый шартлар булмаса, айда алмасын. Менә шу каршылыкларга көрәшеп, аны җиңеп чыксаң име, аннан да зур бай куйга. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Ел сайын укытучылар көне алдыннан Ульяновский өлкәсендә татар теле укытучыларының һәм шәһәрнең этномәдәни компонентлы балалар бакчалары тәрбиячеләренең форумы уза. Быел әлеге чарага Казан галимнәре, Чуашстан һәм Татарстан республикаларыннан да шактый укытучы чакырылган иде. Ана теле сагында торучы мөгаллимнәрнең зур җыенында катнашучылар һәм анда яңгыраган фикер тәкъдимнәр турында Рамис Сафин бәян итә. Татар теле укытучылары форумында катнашучыларны сәламләү өчен килгән Ульян шәһәр Думасы рәисенең беренче орынбасары Алсу Айзатулова үзе сабый чакта татар телендә сөйләшергә өйрәнмәү өчен бүген дә үкенеп яшәвен яшерми. Мин дә действительно шәһәрдә үстем, и конечно, әби белә үстек, шуңа күрә татар телен беләбез әле. Ну вот шулай булган упущение, бик зур упущение, что йөремәдек татар факультативларына. Әтүче булмаган, ул вакытта ул юк иде. И шуңа күрә
хәзер мен депутат булып эшлим инде. Миңа наоборот матур итеп сөйләгем килә. Ну вот әбиләрчә генә сөйлим. Ни кызганыч, бүген Алсу ханым кебек әби бабасы телен начар белүче татарлар байтак әле. Чөнки бүген мәктәптә генә түгел, гаиләдә дә татар телендә аралашу бик нык азайды. Сер түгел, хәтта Татарстандагы саф татар авылындагы 4-5 яшьлек сабыйлар да үзара русча сөйләшә бит. Иде әлбәттә, әби бабалар, әти-әниләр, балам, улым, кызым дип эндәшергә тиешләр. Сөйләшергә тиешләр иде. Алар булай да рус телен мәктәптә укыйлар, өйрәнерләр рус телен. Менә без бит инде татарча укып, татарча яшәп, татарча зур уку йортларына кирдек. Unutmadık bir rus телен. Milli tellerini öğrenüde Мәскәү tarafından нинди генә киртәләр куелса да, татар авылларындагы мәктәп директорлары ана теле укытуны җайга салып, дәрестән тыш чараларда да татар теле өйрәнүгә нигезләнеп эшләүне оештырганнар. Татар теле без 1-нче класстан 11-нче класска кадәр укытабыз. Безнеке ул программада, безнеке ул планда 2 сәгать атнасына һәрбер сыйныфта. Мәктәптә без татар телен укытабыз, хәрәкәтебез, дәресләрне битергәнебез юк. 1-нче класстан 4-нче класска татар теле, бер дәрес татар теле, бер дәрес татар әдәбияты. Әйтергә кирәк, Ульяновск өлкәсе Мәгариф министрлыгы мәктәпләрдә милли телләрне укытуны, дәреслекләр белән тәэмин итүне зур еллар дәвамында күз уңында тота торган төбәкләрнең берсе. Соңгы елларда без ата-аналар белән эшләүне көчәйтеп җибәрдек. Татар автономиясе төрле районнарга чыга. Ата-аналарны киңәшмәләргә, җыелышларга җыеп, алар белән сөйләшәләр, үгетлиләр, күп кенә үрнәкләр китерәләр. Шуны әйтергә кирәк, әти-әниләр сорауы буенча күп кенә мәктәпләрдә безнең хәзер татар телен өйрәнү буенча түгәрәкләр ачыла башлады. Менә кичә генә Яңа Спас районында булып кайттылар. Анда 30 бала быел 1-нче тапкыр татар телен өйрәнә башлады. Ульяновск өлкәсенең Мәгариф министрлыгы дистә еллардан бирле Татарстанның Апас, Буа, Чүпрәле, Спас, Саба районнары белән хезмәттәшлек итә. Элемтәләребез бик нык, тыгыз, матур чаралар үткәрәбез, остаханәләр, менә дигән ачык дәресләр үткәрәбез, укытучылар килә, бер-беребез белән хезмәттәшлек итү безнең өчен бер яктан куаныч та, икенче яктан зур шатлык та. Бергәләп семинар уздырабыз. Үзебездә менә безнең Чүпрәле муниципаль төбәгендә без уздырабыз межрегиональный муниципаль шикеллек семинарлар. Ул семинарларга без аларны чакырмыйча калмыйбыз. Алар укытучылары да катнаша бездә. Һәм аларның балалары да катнаша. Татарстан Мәгариф министрлыгының чит төбәкләрдәге укучылар өчен генә түгел, укытучылар өчен дә һәр төрле семинар, киңәшмәләр, бәйгеләр уздыруында аларның отышлы алымы дияргә кирәк. Менә шушы бәйгеләр булганда укытучылар аны бәйге итеп түгел, безгә Татарстанга тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгына итеп килеп, үзләренең һөнәри осталыкларын күрсәтеп, призлы урыннарны алып киттеләр. Ульяновск татар автономиясе быел ана теле укытучылары өчен иң яхшы татар теле укытучысы дигән медаль булдырган. Аның беренчеләре бүгенге форумда зур еллар балаларга Тукай телен укыткан Мәгариф ветераннарына бирелде. 65 ел стажым бар минем. 18 яшымнан укытырга тотынган идем. Бүген дә укытам әле мин мәдрәсәдә. Бүген дә тәртипкә салам, ылыларны татар телен пропагандалыйм. Татарстанга Алланың рәхмәте olsun. Төбәк ара укытучылар форумы журналист һәм режиссер Нәсүр Юрушбаевның Авторучка дигән нәфис фильмын карау белән тәмамланды. Соңыннан Нәсүр әлеге фильмны төшерү барышы һәм анда уйнаучы артист укучылар, укытучылар хакында сөйләде. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Татарлар гомер-гомергә белемгә омтылган һәм аны башкаларга да бирергә тырышкан. Шуның бер ачык мисалы Удмуртиядә яшәүче Даутовлар нәселе. Аларның Мәгариф өлкәсендә 400 елдан артык укыту стажы бар. Киләсе сюжетыбыз тирән хөрмәткә, ихтирамга лаек укытучылар династиясы турында. Айгөл Хәмидуллина Әгерҗе районы Исәнбай авылында технология фәнен укыта. Гомуми хезмәт стажы 19 ел. Укытучы замана белән бергә атлый. Дәресләрдән кала робототехника буенча түгәрәкләр алып бара. Бүгенге көндә укытучы һөнәре бик авыр һөнәр. Чөнки укытучыдан күп таләп ителә, сабырлык. Иң беренче чиратта балаларга төп белем бирү, аларны белемле итү һәм укучылардан чын мәгънәсендә кеше ясау. Нинди генә сорау туса да, киңәш сорап тәҗрибә алыр кешесе бар Айгөлнең. Ул Әгерҗе районында данлыклы Даутовлар нәселеннән. Аларның барысының бергә 400 елдан артык булган укыту стажы бар. Гаилә шәҗәрәсендә 17 мөгаллим. Безнең нәсел агачыбыз тармак-тармак.
хак сүзем. Мөгалимнәр шундый да күп, гаҗәпләнәм мин үзем. Нәселнең башында торучы Мәхмүд Даутовның мәктәптәге хезмәт юлы 1938 елда башлана. Тормыш иптәше Фатыйма апа башлангыч сыйныфларны укыта. Алар турында кызлары Фәридә Җәмилева һәрвакыт горурланып сөйли. Районда бик зур ихтирамга лаек. Балаларны тәрбияләүдә күп көч куйган шәхесләр була алар. Фәридә апа әти-әнисенең эшен дәвам итә. Укытучы һөнәре ул минем бөтен тормышым, ул минем бөтен барлыгым. Чөнки мин кичкенә чагында ук балалар бакчасына йөргән чакта ук әниемнең дәресләренә килеп утыра идем. Һәм мин шул чагында ук үземнең укытучы булачагымны белдем. Фәридә апа 40 ел башлангыч сыйныфларга белем бирә. Лаеклы ялда булса да, әле дә ярдәм сорап килгән балалар белән эшләвен дәвам итә. Йортыннан укучылар өзелми. Зәки абый җәй көне балалар белән эшләгән. Бәрәңгеләр утырткан. Укытучы һөнәре ул гомерлек ди мөгаллим. Хәзер Даутовлар нәселендә 13 кеше мәгариф өлкәсендә эшли. Исәнбәй авылы, Казан, Чаллы, Минзәлә мәктәпләрендә укыталар. Ә өлкән буын һәр ел сайын бәйрәм көнне кайчандыр үзләре белем биргән мәктәпкә ашыга. Дәресләр вакытындагы тынлыкны, тәнәфестәге шау-шуны тыңлап, күңелдәге сагыну хисләрен басабыз ди Фәридә апа. Менә Әлфиянең класс тәрәзәсе, менә Әлфиянең саклап торган алмагашы. Әгерҗе районыннан Нәзир Нигъманов, Эльвира Вахитова, татарлар. Хәзер юлыбыз Оренбург өлкәсенә булыр. Иске Котлымәт 278 еллык тарихы булган татар авылы. Ул татарлыкны югалтмыйча Оренбург белән Казан юлында яшәвен дәвам итә. Иске Котлымәт мәктәбендә агымдагы уку елыннан татар теле дәресләренең сәгатьләр саны артты. Алай гына да түгел, берничә фән татар телендә алып барыла. Нинди дәресләргә яңалык үзгәрешләр кертелгәне хакында Фирүзә Әбсәләмова. Кырлар буш кала, яңгырлар ява, җирләр дымлана. Бу кайчак була? Галия Салимова рус теле һәм әдәбияты укытучысы. Әмма беренче белгечлеге буенча ул рәсем укытучысы икән. Бу уку елыннан мөгаллим рәсем дәресләрен татар телендә алып бара башлый. Безнең бит рәсем дәресендә күбрәк күрсәтергә кирәк. Күрсәтеп мин сөйләп торгач, алар аны барбер аңлыйлар. Шунда ишетеп, теге сүзләрне дә исләрендә калдырып, соңнан ул аларга кирәк вакытта исләренә төшеп, үзләре сөйләшкәндә дә кушып җибәрәләр. Мәктәпнең горурлыгы булган гыйлем таратучыларның саны бихисап. Билем бирү йортында Россия президенты грантына ия булган 4 остаз эшли. 3 укытучы Оренбург губернаторы бүләге автомобильгә ия. Шулай ук 3 мөгаллим Оренбург губернаторы премиясын алуга да ирешә. Горурланырлык эшләр байтак. Баланың күңеленең түрендә торырга тиеш. Ул татар, ул үзенең халкын белеп, аның белән горурланып яшәргә тиеш икәнлегенә инде без ышанабыз. Иске Котлымәт мәктәбенең Язгылы этник мода театры һәрвакыт игътибар үзәгендә. Технология дәресендә кызлар шигыргә дә, тегергә дә өйрәнә. Укытучылары Альфинур Гайнуллина шушы авыл халкының гырып-гадәтләре белән яхшы таныш. Күңел бизәкләре мода театрының әлеге коллекциясе күп бәйгеләрдә җиңүләр яулый. Кызларыбыз барсы да урыннар алды. Конкурс эскизовта икенче урын безнең. Аннан конкурс я фотомодель дигәндә. Иске Котлымәт мәктәбе укучылары район, өлкә шигырь бәйгеләрендә дә беренчеләр. Район һәм өлкә олимпиадаларында катнаштым. Анда беренче урыннар алып кайттым. Аннары чакырдылар төбәк ара олимпиадаларында Казанга. Анда призер булып чыктым. Әшер авылында үткәрелә торган без Тукай оныклары дигәндә катнашабыз. Призлы урыннар алабыз. Булар барысы да укытучылары Гөлчәчәк Салимова хезмәте. Ул мәктәптә татар теле һәм әдәбияты дәресләрен 20 ел укыта. Әлеге уку елыннан сәгатьләр саны арткан. Хәзер 2 сәгать һәрбер класста, башлангыч классларда 3 сәгать, 5-нче, 8-нче классларда 2 сәгать, оннарда 11ләрдә элек юк иде безнең, хәзер оннар 11ләр белән дә укыйбыз татар телен. Башлангыч сыйныфларда телгә игътибар бигрәк тә зур. Быелгы уку елында татар теле программалары безнең балалар бакчасыннан ук башланды. Элек бездә 1-нче класста татар теле дәресләре юк иде. Быелгы уку елыннан татар теле дәресләре 1-нче класстан да керә башлады. Һәм менә безнең
башлангыч классларда татар теле дәресләренең саннары артты. Ничек соң тормышын, ничек көн күрмешен, силә бер шәт тизеп таба аламсың ризык. Сары Светлана Хамидуллина балаларны мәктәпкәчә әзерләү төркемендә тәрбияче. Төркемгә 13 бала йөри. Тәрбияче балалар белән эшләүне төрлеләндерергә тырыша. Әкиятләрдә тыңлыйбыз, укыйбыз балаларга. Һәм аннан соң балалардан сөйләтәбез аларны кыскача гына шигырьләр ятларга тырышабыз, җырлар, биюләр. Аннары балалар белән генә түгел, ата-аналар белән дә эш апарга тырышабыз. Менә киләчәктә безнең инде Алла бирсә, төрле конкурслар булачак. Балаларга мәктәпкәчә әзерләү төркемендә татар телен өйрәтү әти-әниләр өчен мөһим. Менә инде без бик шат татар телен оныттырмаска тырышалар балаларга. Безгә кайтып әкиятләр, шигырьләр сөйләй кызыбыз татарча. Радалина сөенеп, иртән тизрәк торып китә, мин балалар бакчасына барам дип. Иске Кытлымат мәктәбе педагоглары актив, тырыш, мобиль һәм балаларны да шуңа өйрәтәләр. Оренбур өлкәсенең Матвеевка районыннан Фируза Абсалямова, татарлар. Безнең киләсе видео язмабыз гомере буе халкына фидакарларча хезмәт кылган, милләт мәнфәгатен үзенең яшәү кыйбласы иткән, 35 ел Үзбәкстанда балалар укыткан, ә хәзер Себердә гомер итүче Тәскирә Солтангәрәева турында. Ул һәр баланың сабыйлык еллары матуррак, яктырак булсын өчен көчен дә, вакытын да кызганмый. Укучылары апаларына карата җылы хисләрен балаларына да тапшырган. Гомерен халыкны агарту эшенә багышлаган, укытучылар династиясенә нигез салган мөгаллим турында Томскидан Елена Софиулина. Ул әти кызы булган. Әтисе кадровый офицер, колхоз председателе, Финнар сугышында катнашкан. Әтисе 41 елда сугышка киткәндә Тәскирәгә 4, апасына 11, энесенә 2 яшь була. Мәктәпне тәмамлагач, апасы аны үзе янына, Үзбәкстанга чакыра. Күрше кызлар белән таныша. Аларның өчесе медучилищеда, өчесе педучилищеда укыган. Тәскирәне һәр төркем үзенә тарткан. Ахырда педагогик юнәлеш өстенлек ала. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, каршыларсың картлыгыңны, бик тыныч һәм бик җиңел. Гомере буе укый ул. Әле мәктәптә укытканда Какантта дини белем дә ала. Кызларга һеч кемгә әйтмәгез дигән идем. Инде мәктәпкә барып сөйләнгәннәр бит инде. Укыдым, шуннан бирле мин остабикә булып киттем, атын аяк. 35 ел дәврендә рус теле укытудан тыш завуч, директор вазифасында үти ул. Ә өйдә үзенең 5 баласы. Алар өчен әниләре иң абруйлы зыялыларның берсе. Аңа ошаслары килеп, 3 кызы да укытучы юнәлешен һөнәр итеп сайлыйлар. Мама нас собирает часто. Приходим здесь на праздники, на татарские праздники собираемся. У меня 2 сестры в Томске. Работают одна в школе, одна в детском саду. Работала, на пенсию ушла. Беренче май районында татарлар күп түгел, ләкин алар бер-берсе белән тыгыз бәйләнештә яшиләр. Аларны Тәскирә ханым Солтангәрәева дуслаштыра. Биредә ул 2001 елдан бирле яши. Хәзер аңа 81 яшь. Ләкин аның ягымлы тавышын, аның матур сын гәүдәсен, хәрәкәтчәнлеген күзәтеп, бу яшен беркем дә бирмәс. Томга кадәр тынды бөтен дөнья. Bir тавыш юк сүнгән утларда, тик кайдадыр ялгыз гармон гына, моңнар түгеп йөри урамда. Томск өлкәсенең Первомайск районыннан Елена Софиулина, татарлар. Хөрмәтле укытучыларыбыз, сезне һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Хезмәтегез авыр, әмма җаваплы һәм мактаулы. Балалар өчен ут йотучы да сез. Кайгырганда юатучы, дөрес юлны күрсәтүчеләр дә сез. Киләчәгебез сезнең кулларда. Зур рәхмәт сезгә, мөгаллимнәр. Тапшыруыбыз тәмам, исән сау булыгыз.